Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Мөселманнар уразага кирде. Бу ай, ул тәүбә айы, изгелек айы. Шөкер Аллаһтан сорыйбыз. Аллаһ Тәала безгә көч, кудрәт, сәламәтлек бирсен. Бүген Рамазан айының беренче көне. Махсус хәрби операция ветераннары һәм аларның гаиләләре игътибар үзәгендә алар өчен вакансияләр ярминкәсе узды. Батырлар истәлегенә 14-нче лицейда махсус хәрби операция зонасында һәлак булган чыгарылыш сыйныф укучылары хөрмәтенә мемориаль такта ачылды. Ирләр сәламәтлеге атналыгы, көчле затларны диспансеризация үтәргә чакыралар. Нәфис сүз осталары. Силим анам телендә бәйгесенең финалы узды. Бүген Рамазан айының беренче көне мөселманнар уразага кирде. Быел ул 29 көн дәвам итәчәк. Дин кардәшләр таң атканнан алып кояш байганчыга кадәр ашау-ичүдән тыелып, мөмкин кадәр күбрәк яхшылыклар кылырга тырышачак. Рамазан ул ризыкның кадерен, мохтаҗларның хәлен белә, сабыр итә, игелекле эшләр кыла торган ай. Мәчетләрдә җәмәгать белән беренче таравих намазы укылды. Мәчеттә дистәләгән мөселман Түбән Камалар беренче тәравих намазына җыела. Ул Рамазан аенда укыла торган дуга. Ястү намазыннан соң мөселманнар туганнары, якыннары рухына дуга кылып, барчабызга сәламәтлек, ил тынычлыгы телиләр. Бу ай, ул тәүбә айы, изгелек айы. Шөкер Аллаһтан сорыйбыз. Аллаһ Тәала безгә көч, кудрәт, сәламәтлек бирсен. Бу айны тиешле рәвештә үткәрергә, бөтен гөнаһлардан арынырга, изгелектә булырга, үз якыннарыбызга файдалы булырга, яхшылыкка үзгәрергә һәм Аллаһның рәхмәтендә булырга безгә насип итсен. Бүген мөселманнар беренче көн уразага кирде. Бер ай дәвамында дин кардәшләр таң атканнан алып, кояш байганчыга кадәр ашау-ичүдән тыелып, мөмкин кадәр күбрәк яхшылыклар кылырга тырышачаклар. Ураза башлануын мөселманнар күтәренке рухта кадерле кунак кебек көтеп алалар. Бүген инде ураза тәртипләре турында сөйләделәр. Бик кагыйдәләре күп, аңлашылып хәзрәтебез сөйләде. Безгә бик ошады һәм безгә барыбыз мөселманнарга исән сау уразаларыбызны тарга насыйп итсен. Аллаһ Субхану Тәала безгә инде исән сау бирсен. Рамазан аена исән сау килешергә насыйп әйләсен. Һәм Аллаһ Тәала безнең Рамазан айларында уразаларның җиңеллек биреп, һәм инде кабул иткән уразаларны кылса иде. Бүген мәчеттә беренче ифтар кичәсе үткәреләчәк. Көндә 450-дән артык ират өчен табын кору планга кертелгән. Хатын-кызларга өйдә калырга киңәш итәләр. Балалар, туганнар бер табын артына җыелу күркәм һәм саваплы гамәл. Гөлия Нигъмәтуллина, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Иртәгә Рамазан айының 2нче көнен сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 20 февральдә җомга көне кояш 6 сәгать 46 минутта чыга, сәхәр 4 сәгать 43 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 16 сәгать 53 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Батырлар истәлегенә 14-нче лицейда махсус хәрби операция зонасында һәлак булган чыгарылыш сыйныф укучылары хөрмәтенә мемориаль такта ачылды. Анда 3 солдат Андрей Степанов, Айнур Сабиров һәм Андрей Калимасовның портретлары урнаштырылды. Тантаналы чарага ир-егетләрнең әти-әниләре, шәһәр җитәкчеләре, хәрби хәрәкәтләр ветераннары чакырылды. Геройларны 1 минут тынлык белән искә алдылар һәм хәтер тактасына чәчәкләр салдылар. Бу лицейны мен 2009 елда бетердем һәм бик шат бу стеналарда укыган өчен мондагы патриотизм һәм булган
тәрбия ул бик зур урында. Махсус хәрби операция ветераннары һәм аларның гаилә әгъзалары игътибар үзәгендә. Бүген алар өчен вакансияләр ярминкәсе узды. Мәшгульлек үзәге мәгълүматлары буенча бүгенге көндә 50-гә якын оешма 1000-нан артык эш урыны тәкъдим итә. Һөнәрләре төрле. Шулай ук эшмәкәрлек нигезләренә өйрәтү дә оештырыла. Укыту зур популярлык казанды ди белгечләр. Татарстанда СВО катнашучылары һәм ветераннары өчен 87 белем бирү программасы булдырылган. Мөрәҗәгать итүчеләр белән индивидуаль тәртиптә эшлиләр. Түбән Камда ирләр сәламәтлеге атналыгы игълан ителде. Акция ватанны саклаучылар көне алдыннан үткәрелә. Барлык көчле затларны үзләренең репродуктив сәламәтлекләрен тикшергә чакыралар. Максаты авырларны башлангыч стадияда ачыклау һәм аларны вакытында дәвалау ди табиблар. Пациентларны эш урында, беренче, икенче поликлиникалар һәм консультатив диагностик үзәгендә кабул итәләр. Шунысы мөһим. Диспансеризация бушлай, документлардан полис һәм паспорт кына кирәк. Силер яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8 917 90 73 077. Апуш балалар китапханәсендә кечкенә нәфис сүз осталары бәйгесе җиңүчеләрен ачыкладылар. Сөйлим анам телендә конкурсының беренче этабында 56 бала катнашып, шуларның яртысы диярлек финалга чыккан. Нәни Түбән Камалар мәртәбәле жюри әгъзаларын үзләренең образлары, сәнгатьле сөйләм осталыклары, иҗади чыгышлары белән шаккатырырга тырыштылар. Сабыйларның ихлас чыгышларын сезгә дә карарга тәкъдим итәбез. Рәхмәтләр яусын, сабы сезгә дә булсын, дия. Әбием алышканда шунда рәхмәт итәбез. Әби белән билгеләшеп, без дә савап җыябыз. 4 яшьлек Мәликә тамашачы алдында үзен иркен тота. Сәхнә артында кызчыкка әнисе, тәрбиячесе көч биреп торалар. Кечкенә Түбән Камалның нәфис сүз осталары бәйгесендә беренче тапкыр гына катнашуы түгел. Мин бу конкурска кызым белән килдем. Безгә бу конкурс бик ошый. Беренче ел килмибез инде, 2 яшьтә 9 айда беренче тапкыр килгәнек һәм шул вакыттан конкурска йөрибез. Апуш балалар китапханәсендә 3 яшьтән алып 7 яшькә кадәрге балалар шигырь уку осталыгында ярыштылар. Кечкенә нәфис сүз осталары арасында көндәшлек көчле була. Беренче турда 56 бала катнашып, шуларның 20-се финалга чыккан. Дәү булгач та шулай калыр. Татар баласы булыр. Әйтерләр, татар кызы бу, диярләр, татар булыр. Кечкенә нәфис сүз осталары мәртәбәле жюри әгъзаларын үзләренең образлары, сәнгатьле сөйләм осталыгы, иҗади чыгышлары белән шаккаттырырга тырыштылар. Бүген шушы якты матур үзәк балалар китапханәсендә Сөйлим анам теле нәфис сүз осталары бәйгесенең финал өлешендә шәһәребезнең инде иң талантлы һәм сәләтле милләткә гашыйк кызлары һәм малайлары көч сынаша. Аларга уңышлар теләп калыйк. Сөйлим ана телендә бәйгесе Түбән Камада 6-нчы тапкыр үткәрелә. Иганәчеләр булып, бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләүче Ак калфак хатын-кызлар оешмасы чыгыш ясый. Җиңүчеләргә дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырыла. Гөлия Нигъмәтуллина, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Түбән Камда балалар бакчалары арасында сафта йөрү һәм җыр башкару смотр бәйгесенең финалы узды. Иң яхшы взвод исеме өчен 10 команда көч сынашты. Бу 160 мәктәпкәчә яшьтәге бала дигән сүз. Жюри әгъзалары командаларның төгәл үтәлешенә, стройда атлау һәм ватанга тугрылык рухындагы җырлар башкару осталыгына бәя бирде. Нәтиҗәдә беренче дәрәҗә дипломы һәм Советлар Союзы герое Григорий Абызов исемендәге күчмә кубогы белән 88-нче балалар бакчасы бүләкләнде. Икенче урында 93-нче бакча, 3-нче урынны 60-нчы бакча сабыйлары яулады. Быелгы конкурс бер юлы 4 мөһим датага, хәрби һәм хезмәт батырлыгы елына, шәһәрнең 60 елыгына, беренче төзүчеләр һәм ватанны саклаучылар көненә башланды.
Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, хәерле кичләр сезгә.